Ған ел Опас районы игенчеләре 103 000 тонна ашлык җыеп алган. Алар республиканың гомуми уңышына, саулыгына өлеш керттеләр. Опас район үзәгендә республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров җирле аграрийларны алдынгылар слетында котлады. Опаслылар авылга ярдәм итү буенча республика программаларыннан тулысынча файдаланган. Аның нәтиҗәләре дә куанычлы. 103 000 тонна ашлык җыеп алынган. Яшелчә, чыгындыр һәм бәрәңге уңышы да яхшы. Фермерлар үз хезмәт җимешләрен район мәдәният йортында күргәзмәдә тәкъдим итте. Статистика соннары артында йөзләгән кеше, механизаторлар, агрономнар, машина белән сыер сау операторлары, зоотехникларның тынгысыз хезмәте. Районга булышучыларга да сәхнәдән рәхмәт әйтелде. Әрдайым бүтін ярдан булышлык күрсәтеп, район халқы ихтиҗаларын аңлап, ярдәм итәргә әзер торганнар өчен республикабызның авыл хуҗалыгы һәм җитештерү министры Марат Җаббаровка, төзелеш архитектура һәм торак коммуналь хуҗалыгы министры Марат Мансур Шәҗәтуллинга, Акбас холдинг компаниясе генеральный директоры Иван Михайлович Егоровка, Казан федеральный директоры Илшат Рафкач Гафуровка, Акбас банк идарәсе рәисе Зафар Фәнис Гәрәевкә без шиксез рәхмәтлебез. Әлбәттә, Алла рәхмәтлебез республика президентына Миниханов Хәсән Нургалиевичкә, җәмгыятебезнең премьер-министры Песошин Алексей Валерьевичкә. Алар ярдәменнән башка безгә бик кыен туры килер иде. Агростартап, гаилә фирмаларын үстерү һәм башка максатчан программалар гомуми күрсәткечләрне яхшыртырга, уннарча фермер хуҗалыгына яңа мөмкинлекләр биргән. Хәзер Опас районында 8 авыл хуҗалыгы предприятиесе, 16 крестьян хуҗалыгы, дистәләгән шәхси хуҗалык исәпләнә. Узган ел район хуҗалыклары 200 миллион сумнан артык бәягә ил һәм чит ил фирмаларыннан 40 техника сатып алган. Безнең авыл хуҗалыгының мөмкинлекләре бик зур. Аның киләчәге һәркайсыбызның кулында. Ул безнең тырыш хезмәтебезгә бәйле. 2021 ел авыл хуҗалыгын уңышлы булсын. Республиканың аграр сәнәгать тармагындагы уңышларында опаслыларның да өлеше бар. Министр шуны билгеләп узды. Иң яхшы нәтиҗәләргә ирешүчеләр рәхмәт хатларына, акчалата премияләргә лаек булды. Борис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Опас районы.